Бүгін бізде қонақта Супермен. Супервумен боласы келе. Бұл образының мақсаты нәрседе? Мен өзім шын кіші. Тұрмышта лелеген инди? Мен яратам өзімнің фикірімді жеткіреге. Үш бала онасы қаман секіріп ересін. Менің үшін 300 сымлық, ол 3000-ліктен біріне біләнді ойырылмеш. Міне сіз біздің ауылға келген едіңіз, біздің шәһәрге келген едіңіз. Бірінші бала бар екен де білмейді, екіншісін де білмейді, әмінді үшінші. Қойын шыққан үшінші бала. Қойшан міне тұрмыш иптәшіңнің кім екенін қойшан айтышексің? Шылайық танылған кіші енді ол. Әйтмеймін де кім екенін. Мен ондай кішілерден қорқамын. Шоңа көрі шынты костюм білән отырам достар. Достар, бүгін бізде қонақта Супермен, дұрысырақ етіп айтсаңыз, Супервумен, ол Лилия Хайруллина. Сәлем. Сәлем, қайырлы күндер. Енді біз сені түрлі образларда көреге көніккен еме, ТМТV премиясы өзігіне нәрсе тұрданың қызыл кілемінде сен бетінде халаттан шықтың да, аны салып атып, матур күлмәктен. Бұйыл шылай болды. Міне бұл образыны көргеш, енді Америкада бетінде Супермен ол ғаділік, дұрыслық үшін күрәшуші, халықны яқлаушы, жәмғият сағында тұрушы шәхіс боларақ. Міне бұл образының мақсаты нәрседе? Бұл шул жәмғият сағында тұру му, яйсе енді эпатаж болдыру му, танылу му? Оны қатлік глобаль мақсатлар қоймаған едім дұрысыгін еткенде, бұл костюмны сойлағанда. Сізге көңілі болсын деп, түшірушілерге көңілі болсын деп, кәйфігіз яқшы болсын деп кейерге болдым. Мұнан тыш енді бары бір әне боларақта, қатын қызы боларақта, қар нәрсеге үлгерге тырышам. Шоңа көре міне шындай Супервумен боласы келе, уақыт қар нәрсеге де жетсін еді, үлгерге тілейм. Шоңа көре міне шындай мақсат білен бәлкі тұрмышлар жеңілейіп кетер деп. Пандемия бар, өтер, барысы да. Менің ойламша қар нәрседен позитив оларға керек тырышырға. Шоңа көре бары бір тамашашыларға да қорарға қызығырақ болар, кейфлері бәлкі тағында көтәрібірек кетер деп енді шоңа шындай образда келерге болдым. Әлі әйтірге керек, біздің бетінде тапшыру ғаділенгеме деп атала. Супермен ғаділік үшін болғаш, бұл біздің әлі исімі жесіміне де туры келіп тұра, бігей бәткені. Міне, образлар турында сөйлеша башлағаш, сіз бетінде шыннан да шындай заманша, бүгінгі күнге туры келе тұрған образлар, киімнер сойларға тырышасың, айма. Қоян келе шындай идеялар? Мәселе, міне бұл костюмны кию идеясы қоян келді. Ол бүтін кішіге де келмей, аның үшін бет шындай креатив боларға керек. Ол теге түнлі ұйықлағанда келедір бетті. Мен өзім шынды кіші. Білгені кішен мен Инстаграм алып барам. Хәм шоға көре гіл контент ясарға керек. Недер идеялар керек гіл. Дайымер өшті. Шоға көре мен өзім шын кіші. Мәселен, менде бар Инстаграмда да мен шынды. Ойнарға бек яратмем. Мұндай образлар кесем де мен өзіме тұғыры болып қалам. Шоға ол образ кию сахнага шыққанда, мәселен, недер мәжлиске барғанда, ол бір хәл, тек бұл менің ішімде болған идеялардың шоғылышы, нешіктір қызығырақ болсын деп тырышасың, өзіңнің нешек хисетесің, шулай кейінесің деп айтым менде. Қой бір кіші үшін бұл бек сәйір тұйылырға мүмкін, айыруша енді менің ижатны, ғымымен мен шәқіз боларақ аңламаған кішілер үшін шул премияларны алығаймы. Мәселен, Рус эстрадасында шетелде ол бетінде ғадати әйбір кішілер түрлі костюм кейіп келерге мүмкіндер, әбізде енді қара әлі нәрсе кейген деп енді бұл шул премиядағы халат кейіп шығуда шырақлы болмады. Чүнки мен аның тарихын башта Инстаграмда шығардым бір үлішін. Шуннан соң аның екінші үліші міне шушында премияға келіп шу халат білән шығу еді. Аның да шулай оқ видео дауамы бар еді. Нинди образда ол бүгін қошалығы сайы Лилия Хайруллина. Соларға да ұтқамын халатларына. Мұнда ұқсаласың өттәк бірі, оғо! Әм әлігі халат астында міне деген күлмәк, әфәрин, әфәрин. Бұл орында біздің алқышлар. Уақыт жетмеді біраз қоп өтіксің. Сен шолай... Ескерткіш.
Бик матур Лилия, уңышлар теләп калабыз сиңа. Әйе, сиңа сәхнәдә уңышлар. Рәхмәт, хәерле көннәр барыбызга да, яхшы кәеф. Бу инде алдан планлаштырылган, режиссерлык яктан уйланылган әйбер иде. Һәр нәрсәне мин үзем уйлап чыгардым. Шуңа инде бик кызыклы килеп чыкты, үземә дә ошады. Аңлап бетермәүчеләр дә булдымы? Әлбәттә инде андый кешеләр. Анда бар бит бездә инде. татарларда була бит инде андый кеше. Һәм минем аудитория, минем Инстаграмда булган подписчикларым, алар инде көлделәр, шаттылар инде. Чөнки кешегә кирәк шундый, гади күлмәк киеп килсәң, тәтәй күлмәк дип атыйбыз инде, мәтәгә ялтыравыклы. Кидең инде, ә булай ничектер, белмим, үзеңнең фикереңне җиткерәсең. Мин яратам үземнең фикеремне җиткерергә. Истә дә каласың, халыкның күңеле дә күтәрелә. Аннан соң әле менә безнең халыкка килгәндә инде безнең халык бит ул мондай образларны кабул итмәскә дә мөмкин, әйме? Чит илләрне карасак, анда мәсәлән, исемен тәгаен генә әйтә алмыйм инде. Америкада бер ират, ул һәр вакытта кызыл келәмнәргә хатын-кыз образында чыга, ул күлмәкләрдән, атта да күлмәкләрдән бара. Ә бездә русларда менә алсак, Сергей Зверевны беләбез инде, ул күлмәктән дә чыгарга мөмкин, шушындый үкчәләрдән дә, туфлиләрдән дә чыгарга мөмкин. Ә безнең халык ничәптер артта каламы ул? Бу бит шоу-бизнес, беләсеңме? Һәм гадәттәгечә, ул чит илдә, мәсәлән, гомумән Россия күләмендә гадәти әйбер, әйткәнемчә, искәрмә түгел менә монда эпатаж образлар, шоу-бизнес шулай ук эпатаж да ул теге кешедән, гади кешедән аерылып торасың, теге иҗат кешесе булмаган инде, теге шәхес буларак. Үзеңне ничек күрсәтә аласың, шулай күрсәтәсең, һәм бу үзең өчен җавап, син шушы образың өчен үзең җаваплы. Һәм шоу-бизнес гомумән менә кешегә нидер шоу күрсәтү, кызыксындыра белү. Шуңа күрә бер начар әйберендә күрмим, әлбәттә инде теге ниндидер кысалар булырга тиеш. Безнең бит инде менталитет белән бәйле һәр нәрсә, минем уйлавымча, Татарстанда. Чөнки менә алай булырга тиеш түгел, булай булырга тиеш түгел. Безнең бит инде апалар, абыйлар анда күбрәк язалар шундый комментарийлар. Өч бала анасы һаман сикереп йөрисең дип инде миңа бүгендә анда чыгарган видеога язган иделәр. Мин әйтәм, өч бала булгач инде син теге башыңа яулыкны бәйләп итә утырырга тиеш икән, аңламыйм мин шуны. Син бит инде хатын-кыз, син ничә балаң булуына карамастан үзеңне формада да тотырга тиеш, матур булырга тырышасың. Һәр кешенең үз фикере, тормышка үз карашы, бер кешене дә гаепләмим, тик кешеләр бераз үзләренең менә шушы фикерен дип әйтгәндә, үзгәртә алсалар, җиңелрәк карарга кирәк бу тормышта. Кайбер әйберләргә дип уйлыйм. Чөнки бу бит инде теге нидер бик җитди ситуация түгел, теге кеше тормышына нидер зур йогынты ясый торган, мәсәлән, алык пандемияны, әлбәттә, ул шундый җитди тема. Мондай шоу-бизнес, ул бит инде, белмим, мондый әйберләргә җиңелрәк карарга кирәк. Образ бит ул киемнән генә түгел, әле макияждан, косметикадан да тораймы? Менә син ниндирәк косметикалар кулланасың? Бу брендлымы? Кайлардан сатып аласың? Төрлечә була. Мин әллә нинди бик кыйбатлы косметикалар алам дип әйтмәс идем. Ниндидер мәҗлескә барасы булса, инде мин шарага барасы булса, визажистка мөрәҗәгать итәм, ул мине бизәндерә. Даими визажистым бар. Шуңа утырам да, ул мине тиз генә ясый да, мин карап та тормыйм, чыгып та чабам. Бүген дә ул ясадым. Юк, бүген үзем. Шәп килеп чыккан. Бик кыйбатлы әйберләрнең алуын мин файдасын күрмим. Бар әлбәттә теге сыйфаты бик яхшы булган әйберләр, әйме кыйбатлы. Булай, мәсәлән, туш алганда, анда 3000лек туш булырга мөмкин, 300 сумлык туш булырга мөмкин. Минем өчен 300 сумлык ул 3000лектән берни белән дә аерылмый, шуңа күрә әллә ни хәтле күп акча түләп алуның мин мәгънәсен күрмим, әйе. Аннан соң менә пандемия дип башлап җибәрдек, әңгәмәне хәерле булсын. Пандемия ничек кенә начар булмасын, ул синең иҗатыңа һәм тагын бер кат танылуыңа шундый уңай тәэсир итте, чөнки пандемия вакытында моңа хәтлек җырчы булган Лилия Хәйруллина Вайнерга әйләнде, Вайнерчыра башлады. Ничек килеп чыкты ул теге? Ул бит авылда? Әйе, без авылда булдык. Әйе, үз изоляция башланды һәм без авылга күчтек. Менә шушы авылга күчер алдыннан инде анда холодильник кырында ниндидер бер видео төшергән идек без өйдә.
квартирада Казанда. Шуннан соң менә бер челлендж бар инде When Mom is not at home дип аталау американский челлендж. Һәм шуны төшергә булдык, анда әни белән бергә булдык инде без теге нишләргә белмәгәннән теге башка поднослар бергән булып инде шундый бик кызыклы видео иде. Кеше инде аптырап калды әлбәттә, булар тилерә башлаган микән дип. Әнисе белән икәүләшеп, ничектер менә әйтәм ич, бар нидер кысалар, шушы кысалардан без чыктык. Мәсәлән, бу җырчы кеше, Татарстанның атказанган артисты гына эшләргә тиеш түгел дип әйтүчеләр күп бит инде. Шуңа әнине дә мин әйттем инде, әйдә ясыйбыз, мин әйтәм кызыклы булачак, барыбер эш юк, кешеләрнең дә күңелләре күтәрелә, үзебезгә дә кызык, без инде аны төшергәндә бик көлдек. Әлбәттә шундый үзенчәлекле видео, гадәти булмаган татар эстрадасына. Шуңа күрә бик кызыклы килеп чыкты һәм менә шуннан бирле инде мин Инстаграмны бик җитди алып бара башладым. Видеолар көндә куя идек, кайсыдыр көнне фотография, менә шу идеялар эзләп инде бер ел дәвамында мин көндә чыгара идем постлар Инстаграмда, шуңа бик авырга да туры килде. Чөнки идеялар туплар өчен барыбер ниндидер чыганак булырга тиеш. Менә бер ел дәвамында көндә чыгарып бардым. Инде соңрак монда көн аралаш шулай чыгара башладым. Менә күпмегә артты подписчиклар? Менә карантин вакытында бик күп җыелды кешеләр. Хәзер түгел әйтә алмыйм сонын. Бик күп кеше язылды. Чөнки бәлки инде һәр кеше теге эзләгәндер үзенә ниндидер позитив шул вакытта, кешеләр өйдә утырды бит инде барыбер. Сиңа булай да авыр, тагында телевидениедән күп шундый начар яңалыклар күрсәтәләр. Кешегә тынычланыр өчен ниндидер яхшы позитив әйбер карарга кирәк. Шуңа күрә шул яктан без инде тырыштык башкарырга шушы эшне. Үзебезгә дә кызыклы булды, кешеләргә дә рәхәт булды. Һәр кеше канәгать булды, шуңа күрә. Рәхмәт. Менә башта Гөлдәния апаның төшүен бит инде халык аңлап бетермәде. Ничек инде атказанган артист шулай. Яшьләрчә кыланып, үз яшендә дип безнең шулай бит инде. Хәзер менә фикер үзгәрдеме? Кеше бит ияләнә карый торгач. Әзрәк үзгәрде. Тик бар инде әлбәттә улырак яшьтәге булган кешеләр, җитте инде, күпме кыланырга була инде дигән кешеләр. Һәр кешенең сүзенә кулак сала башласаң, анда инде акылдан язарга мөмкин. Шуңа күрә син үзең ничек тоясың, шулай эшләргә кирәк. Мин әнине тәрбиялим дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Чөнки ул барыбер башка замана кешесе. Шу блогерлык эшендә һәр нәрсәне ул мине аңлый. Без теге бер яшьтә булган кешеләр кебек тә инде теге дуслар кебек хис итәбез. Шуңа күрә мин бик шатмын әни аңлаганга һәм менә шушындый эшләрне без башкара алганга. Шулай ук бу теге кызыклы вайннар күрсәтү кешене көлдерү генә түгел, без тырышабыз инде күрсәтергә. Татар булуга карамастан, шушындый менталитет булуга карамастан, без иркенрәк фикер йөртәбез, үзебезне иркенрәк тотабыз. Шуңа күрә әзрәк кешедә юмор хисе дә күбрәк булырга тиеш. Әлбәттә без начар әйбер күрсәтмибез. Юморны бары тик аңлый белергә кирәк. Һәм инде һәр нәрсәдән минем уйлавымча яхшы әйбер күрә белергә кирәк. Менә күпләр әйтә инде Инстаграмны карап барып, синең ул ниндидер менә акыллы теге җиңел генә фикер йөртә торган дюймовочка образында дип әйтәләр бит инде. Теге гел позитивта булгач, чынлыкта алай түгелдер, Лилия ул җиттидер дип уйлаучылар бар. Менә тормышта Лилия нинди? Кешегә тыйла инде минем Инстаграм шундый җиңел булгач, миндә үзем шундый бер эшемдә юк, шушы видеолар төшерүдән кала, рәхәтләнеп тегендә монда йөри, мероприятиеларга, анда ниндидер мәҗлесләргә, чараларга күңел ачып кына йөри дип уйлаучылар бар. Әлбәттә, син нәрсә күрсәтәсең, кеше шулай уйлый. Мин инде шундый җиңеллек күрсәткәч, шулай дип уйлыйлар. Тормышта да мин үзем шундый җиңел, позитив кеше. Тик
Мин Инстаграмга коймыйм үземнең авыр булган вакытларны, үземнең нидер проблемаларны, әйме, чөнки нәрсәгә аны күрсәтергә. Мин халыкка, ой, минем шундый хәлләр булды дип җыланырга яратмыйм. Үз проблемаларымны үзем шишәм, тик бар шундый мәсьәләләр, нигә, җиткермәслек инде кешегә. Нәрсәгә кирәк инде аларга минем ниндер авырлыкларны белү. Шуңа кеше минем Инстаграм битенә кереп, инде елмайып караса, минем өчен шунсы мөһимрәк. Булай мин шулай ук позитив кеше, мин инде бар шундый, Инстаграмда шундый мин, шул ук вакытта тормыш әлбәттә җитди, тормышта җитди булырга кирәк. Чөнки мин бит инде мәктәп баласы түгел, шуңа күрә минем үземнең эшләрем дә, авырлыкларым да бар. Тормыш шугач бөтенсе була инде, әлбәттә. Әлбәттә. Кешенең проблемалары үзләренеке дә җитәрлек, нәрсә инде тагын инде артистанда үеп торырга. Шундый фикердә бит инде. Шул ук вакытта инде мин шул проблемаларга да җиңелрәк карарга тырышам. Кайчак инде минем белән фикерләшергә подписчикларым да язалар. Кичәгенә дә әле бер кыз язган иде. Бүлешәләр үзләренең авырлыклары белән. Менә сез ничек эшләр идегез дип киңәшләшәләр. Мин аларга инде фикерләремне әйтәм, мин әйтәм, шулай эшләргә өндәмим, тик мин менә болай эшләр идем дип. Шуңа күрә алар мине ничектер якын күрәләр. Шулай дип кичә бер кыз язган иде, әле шундый рәхәт булып китте. Менә беләсезме ди, якыннарым бар, тик алар белән аны хәттик бүлешә алмыйм. Менә сезне шундый якын күрәм, сезнең белән бүлешәсе килә дип язды ул миңа. Бу иң зур бәядер инде, ышаныч булгач. Әйе, шуңа инде шушы ышанычларны акларга кирәк. Шуңа күрә дә блогерлык эше ул теге күңел ачу гына түгел, бик җаваплы эш. Чөнки син шәхес буларак җаваплы нәрсә сөйләгәнеңә лидеры мнений диләр бит, фикер лидеры, әйме, хәзер блогерлар. Шуңа күрә нәрсә күрсәткәнеңне белеп күрсәтергә кирәк, чөнки кешеләр сиңа карап үрнәк алырга мөмкин. Мин шулай карыйм үз эшемә. Күпләр бәлки белмидәдер, Лилия Хәйруллина элек ул цирк күнегүләрен бик шәп эшли иде. Кайдадыр укыдыңмы син моңа? Бу кайдан килде? Шул вакытлардан калган минем фантазияларым хәзер чагыла. Мин цирк мәктәбенә йөрдем. Күп кеше, бик күп кеше мине шул образда искә төшерә. Мин хула-хуплар, буҗралар белән, обручлар чыгыш ясый идем. Әниләр белән гастрольләрдә йөрдем инде кечкенә вакыттан бирле. Һәм менә бик күп төбәкләрдә, бик күп районнарда, шәһәрләрдә без булдык. Һәм менә шу чыгышны инде бик күп кеше истә калдырган. Һаман да менә Инстаграмда язалар, менә сез безнең авылга килгән идегез, безнең шәһәргә килгән идегез, шушы обрычлар белән чыгыш ясый идең дип язалар. Истәрендә калган. Әлбәттә инде бу һөнәр бик үзенчәлекле, авыр һөнәр, шуңа һәр кеше дә башкарырлык түгел. Мин тырыштым инде, чөнки теләгем бик зур иде. Шушы цирк мәктәбенә йөреп, бик тиз вакытта гына миңа шу номерны куйдылар. Һәм бик күп еллар мин чыгыш ясап йөрдем. Хәтта менә соңгы тапкыр качан ясадым микән? Театраль солянка иде, бер-ике ел үтте микән, 3 ел үтте микән. Шулай һаман да әле мин чыгыш ясый идем. Әлбәттә ул һөнәр истә кала. Теге шушы күнегүләр. Хәзерге вакытта да чыгыш ясый алам, тик инде урынсыз булыр дип уйлыйм. Нишләп калдырырга булдың әлеге юнәлешне? Чөнки белмим инде, мин бит инде күбрәк җырчы. Хәзер блогерда. Шуңа күрә бөтен эшне башкарып булмый. Минем уйлавымча, әгәр дә син инде бер юнәлештә эшлисең икән, шул юнәлешне тиешле дәрәҗәдә яхшы итеп башкарырга кирәк. Мондый инде өйрәнелгән һөнәрләр, алар барыбер истә кала, һәм син аларны башкара аласың, кирәкле вакытта гына аларны кулланырга мөмкин дип уйлыйм. Җырны бит әле менә хәзер инде җырчы буларак сөйләшәбез. Җырны бит аны яздырдың да, шуның белән бетте түгел. Аны бит әле халыкка җиткерергә кирәк. Хәзер инде рәхәтрәк, Инстаграмга бер кисәген куеп, ссылкалар куясың да рәхәтрәк инде. Ләкин шулай да бит радио һәм телевидениеның өлеше зур, монда ротацияләр бирергә кирәк. Сиңа менә ротация җыр чыккач, үзең тапшырасыңмы радиога, мәсәлән, үзләре шалтыраталармы ротациягә? Хәзерге заманда инде радиоларның, телевидениенең бер кашында үзләренең шалтыратканы юк, минем уйлавымча. Җырыгыз чыкмадым әле дип. Чөнки һәр нәрсә хәзер акчага корылган, дөресен сөйлик. Һәм син үзеңнең җырыңны танытасың килә икән, мәсәлән, клибыңны күрсәтәсең килә икән, түлисең акча телевидениегә, радиога, ротация өчен, чөнки
аңлыйк, телевидение, радио шулай ук ул коммерция өлкәсе. Аларның да акча эшлисе килә. Шуңа күрә һәр кешенең акча эшлисе килә. Туры килә. Түләргә кайчак хәзер инде хәзерге заманда җиңелрәк. Чөнки интернет бар, һәм инде шушы интернетның ресурсларын рәхәтләнеп кулланырга мөмкин. Әле ул теге чыгардында сине белделәр дигән сүз түгел. Ул интернетка кагылышлы да, телевидениегә дә, мәсәлән, телевидениедә күрсәтәсең икән клибыңны. Кайбер кешеләр уйлый инде теге үзенең иҗат юлын башлый торган җырчылар, менә мин телевидениегә клипны бирдем, хәзер мин йолдыз булачакмын дип. Аннары менә шушы ротацияне вакыты үткәч, менә бу хыяллар тик килеп төшәләр дә, һәм инде син аңлыйсың, бу гына җитәрлек түгел. Син әле җырны чыгардың гына түгел, син үзең иң элек кызыклы шәхес булырга тиеш, чөнки бу да бик мөһим. Әгәр дә синең ниндер фишкаң юк икән, үз фикерең юк икән, син бик халык өчен бик кызыклы булмаска мөмкин, кызыксындырмаска мөмкин. Шуңа бу бик зур эш, бик зур чыгымнар таләп итә торган эш. Ул, мәсәлән, клип төшерү генә түгел, үзенең образыңа карата син бер образ сайлыйсың икән, шул образда гел булырга тиеш. Ул шулай ук чыгымнар, ул костюмы, мәсәлән, анда шулай ук җырлар, анда ниндидер синең булышчыларың, син үзең генә булдыра алмыйсың икән. Шуңа күрә яңа җырлар да бик эшсез тормый, җыр ясатуда. Һәр яклап инде бу тырышырга кирәк. Җыр яздырдым гына, мин йолдыз булдым түгел. Менә ротацияны алсак, уртача бер җырны, мәсәлән, бер айга дип әйтгәндән дә ротациягә, радиога бирү күпме тора менә. Бәлки хәзер безнең теге яңа җырчылар, яшь җырчылар карыйдыр да. Тыңлагыз дип. Минем күптән биргән юк ротациягә, кайчандыр, әлбәттә, иҗат кешесенең, җырчының бар шундый вакыты. Син, мәсәлән, үзеңә максат куясың, мин танылырга тиеш. Җыр яздырасың, клип төшерәсең, һәм инде танылыр өчен сиңа әлбәттә радиога да, телевидениегә да бу җырны тапшырырга кирәк, түләргә кирәк. Мәсәлән, 1 ел дәвамында син түлисең икән, шул вакытта әле сине халык таный гына башлый. Һәм минем дә булды андый вакытлар. Түләргә туры килде, бер генә елда түгел әле ул, берничә ел булды. Инде күп акча китә, бик күп буладыр инде. Күп җыела. Хәзер менә белмим, күпме торадыр андый әйберләр. Ул вакытта? Ул вакытта күпме тора иде, 30 меңнәр иде микән ул аена, белмим, радио, хәзер истә түгел дөресен әйткәндә. Анда шулай ук теге радиодан гына ротация син шулай да алырга мөмкин, мәсәлән, пакет белән радио, телевидение, анда ниндидер тапшыруларда катнашу, тагын нәрсәдер кергә мөмкин шушы пакетка. Шундый секретный информацияны сөйләй әле. Булды андый вакытлар, бик күп акча түгәргә туры килде. Һәм инде ниндидер күпме дә булса дәрәҗәдә танылдым, әлбәттә, кеше ишетте, карады. Хәзер менә интернет белән күбрәк эшлибез, миңа үземә дә шулай рәхәтрәк, комфорт хис итәм үземне. Минем площадкам интернет күбрәк, чөнки телевидениедә, радиода бар цензура дигән әйбер, анда кертмәскә мөмкинләр. Мәсәлән, мондый видео күрсәтергә ярамый, мондый җыр сез безнең форматта түгел диергә мөмкинләр. Ә интернетта инде син чыгарып үз тамашачыны үзең табырга мөмкинсең, чөнки халык, күргән, белгән халык, алар үзләре сиңа яратып язылалар. Син инде ничәмә йөзләмә тапкыр күрсәтмисең телевидениедән, мәсәлән, менә карагыз, менә шушы клип бар дип. Ә инде кемнәр тели, шулар керә, языла, синең иҗатың белән кызыксына һәм ярата. Телевидениедә цензура булганга күрә бүген без YouTube'та. Шуңа күрә шундый костюм белән утырам, дуслар. Телевидениегә кертмиләр иде бит менә бу костюм белән. Беләсеңме, менә бер телеканалда итек киеп, майка белән итек киеп, аны әйтмим инде кем икәнен, шулай итеп килгән кеше булды эфирга. Аны чыгардылар, чөнки башка киеме булмаган иде. Әйме ул шулай килгән, һәм нишләп юк, бу шулай ук үз фикереңне җиткерү. Минем өчен, мәсәлән, бу нормаль күренеш булды, бик кызыклы булды. Сезнең Мин кешегә сез дип ияләнгән инде, без син дип әйтергә килешенгән идек. Шуңа күрә мин сез дә, син дә булам инде башка. Аптырамагыз туслар. Аптырамагыз, минем баш китмәгән нормально. Сезнең синең Чаллыда яшәү,
яшәгән вакыт турында, бу теге телевидениедә кебек, сез иҗат белән чаллыда шөгыльләнә башладыгызмы дип түгел, бу битен төрле сорау була. Иҗат юлыгыз ничегрәк башланып китте? Лидия ничек килеп җиттегез бүген? Нигә чаллыдан Казанга күчендең? Мин инде Нәрсә калган монда? күптәннән теләгән идем Казанга күченергә, чөнки әти-әни белән концертлар белән монда килгән вакытта мин барыбер машинада барасың, карыйсың тәрәзәгә. Шундый стильле киенгән яшьләр, матур шундый урамнар. Менә мин гел яшьләргә, студентларга игътибар итә идем. Алар шундый үзенчәлекле, безнең Чаллы бит инде барыбер кечерәк шәһәр булгач, анда теге киенү мөмкинлекләре дә икенче төрлерәк, монда төрле төбәкләрдән, төрле шәһәрләрдән килгән студентлар, әлбәттә, һәркем үзенчәлекле, үз фикерен ничек белдерәләр инде, кием аша. Һәм миңа бу бик ошый иде. Мин инде шул кечкенәдән бирле, димәк, мин шулай итеп яшәгәнмен, теге самовыражение диләр бит, теге үземнең шагылдырасым килгәндер, фикерләремне. Һәм институтка укырга кирдем мин Казанга, гимназияны тәмамлаганнан соң Ярчалы шәһәрендә. 18 яшьлек вакытны буенча яшәдең? Хәтердә түгел инде ул. Ничә ел үткән, хәзер ачык хәтерләмим, ничә яшь булгандыр. Мин соннар белән бераз авыррак, моңа да карамастан мин финанс икътисад институтын бетердем. Соннар белән авыр булуга карамастан. Шушы әйттем инде, шушы финанс икътисад институтында укыдым. Укуны бетергәннән соң мин әле Сарманда ит комбинатында эшләп алдым бераз, анда пельменнәр җитештерә торган, котлетлар. Моны кеше белә идеме әле? Мин берничә тапкыр сөйләгән бар. Булмады. Шок контент. Шок контент. Мин фотографиясын да әле куйган идем Инстаграмга, анда цехта мин котлет ясый идем безнең технолог белән. Шуңа шундый тәҗрибәм дә булды, тик мин үземне бик комфорт хис итмәдем андан. Минем эш түгел иде инде. Димәк, блогер буласы булган, язылган булган шулай дип. Кәтетләр читтә калган. Килеп чыкмады, әйе. Шунда эшләгәннән соң инде мин тормышымны үзгәртергә дип киттем, Мәскәүгә җыендым. Минем дустым анда яши иде, Мәскәүгә киттем. Анда берничә атна яшәгәннән соң кире кайттым. Шулай туры килде һәм инде монда калдым. Анда Мәскәүдә мин урнашкан идем бер караоке барга. Мәскәүнең үзәгендә, ул шундый бик крутой җир иде. Шунда урнаштым да, бер тапкыр барып килдем дә, эшләп, аннары ничектер теләгем булмады. Һәм менә мин Казанга кайтып килергә булдым. Күпмедер вакытка, тик озакка калдым һәм менә һаман да шушында Казанда яшим. Караоке барда хостес булыпмы? Юк, җырчы булып. Җырчы булып. Америкада яшәүче булды бит әле. Әйе. Бу кайчан, бу алданракмы, соңракмы? Шулай ук менә шушы Америка чагылышы Марвел. Америкада мин булдым беренче тапкыр 2009 елда, бу инде 4нче курсны бетергәннән соң, ялгышмасам, институтта укыганда, мин 3 айга бардым. Work and Travel программасы бар бит инде, бик популяр программа, студентлар баралар, эшлиләр, ялда итәләр шунда. Американы күреп кайталар. Шул программа белән барды. Мин анда биюче булып та эшләдем, официант булып та эшләдем. Һәм бик зур тормыш тәҗрибәсе булды бу минем өчен. Мин шундый шатмын ул вакытта барганыма. Мин дус егетем белән барырга тиеш идем, дустым белән. Аның армия белән теге авырлыклар килеп чыкты да, шуңа ул бара алмый калды. Без икәү оформляться иткән идек. Һәм инде мин әйтәм, мин оформляться иткәч инде барам. Бер үзем булса да барам. Үпкәләмәдеңме дус егет? Юк, бугай. Күптән аралашкан юк инде. Ничә тиргә инде, мин бит инде гаепле түгел моның өчен. Шуңа ни белән әти җибәрделәр. Әти әле соңгы көнгә хәтлек белмәде, ничектер шулай әйтмичә туры килде инде шулай. Һәм әйттем дә, китеп тә бардым Америкага. 3 ай торып кайттым. Һәм инде барыбер кайткач мин үземә максат куйдым, мин тагын барып кайтырга тиеш Америкага, бәлки күченергә, бәлки булай барып кайтырга инде күреп. Шуннан соң инде мин тагын берничә тапкыр барып кайттым. Төрле төбәкләрендә булдым инде, төрле җирләрендә Американың бер 4-5 тапкыр булдым икән мин анда. Сабантуйларга да бардым инде, мин бик ошады, мин яратам. Гомумән мин сәяхәт итәргә бик яратам. Кеше белән аралашырга, танышырга, яңа җирләрне күрергә мин моннан илһам алам. Хәзер шәхси тормыш турында. Бу инде бик ябык тема. Бик ябык, әленчә киртә, әленчә капкартында ябык тема. Рушай пошли тайны покрытая браком. Быел син үзеңнең 3нче тапкыр әни булуыңны халыкка әйттең, диме?
Һәм монда халык аптырашта калды, гомумән аңламады. Шок контент булды бу. Шок контент булды ул, чөнки әле монда кеше кияүдә икәнен дә белми иде. Беренче бала бар икәнен дә белми иде, икенчесен дә белми иде, ә монда өченче. Кайчан чыккан өченче бала? И алар инде эзли башлады интернетта, мин нәрсә пропустил, кайчан пропустил. Ни өчен менә нәкъ тә өченче баланы әйтергә булдым? Туры килде, чөнки мине авырлы вакытта мин Данияр Сабировларның туган көннәрендә булган идем, ресторанда үткәрдек һәм инде анда булган кунакларның берсе, шулай танылган кеше инде ул, әйтмим инде кем икәнен. Ул мине төшереп алган, мин тост әйткәндә, мин профиль белән баскан идем инде Кырым белән, анда әлбәттә күренә бит инде. Шуңа мин өйгә кайтуга инде ниндидер интернет чыганагы язып чыгарган Лилия Хайруллина бала көтә дип мин әйттем, менә сиңа мә. Сиңа, ул шуны әйтергә име? Танышым ссылка җибәрә. Карале, бу чыннан да дөресме дип. Шуңа аптырашта калдым инде мин, әлбәттә. Анары мондый яңалыкны чыгаргач, фотографиясе, видеосы бар бит инде анда стористан төшереп алганнар. Һәм уйладым да, мин әйтәм, мондый яңалыкны инде үзем җиткерергә тиеш кешегә, шуңа бик нык таралганчы, икенче көнне кибеттә вакытта мин үземә теге кием сайлаганда төшердем инде шундый видео. Анда кием сайлыйм, һәм инде булай борылам да, анда эш күренә инде. Шуңа мин әйтәм, кешедән белгәнче үземнән белсеннәр дип чыгардым. Кеше аптырашта калды инде, башта мин яңалык итеп әйттем, менә шушы авырлы икәнемне генә, ничәнче бала икәнен әйтмәгән идем. Аннары инде бала тапканнан соң кеше сорый бит инде, шул хәтле күп язалар, менә бу ничәнче балагыз, интернетта була язылган, тегелә язылган дип. Һәм мин инде әйтергә булдым, өченче бала икәнне. Тик шундый пост чыгардым, мин әйтәм, бу минем өченче бала. Тик миңа сораулар бирмәгез. Башка балаларыгыз кайда, аларга ничә яшь, исемнәре ничек? Теге сорауларны тизеп киттем инде. Миңа мин әйтәм, мондый сорауларны зинһар өчен бирмәгез, барыбер җавап бирмәячәкмен. Менә хәзер кешеләр беләләр инде, 3 бала икәнне, тик башка информация юк. Мин гомумән ничек фикер йөртәм? Баланың үзенең хокуклары бар. Бала шулай ук шәхес, ул үскәч шәхес булачак, һәм һәр кеше үзе сайларга тиеш. Интернетта булыргамы, юкмы? Кайбер кешеләр тумас борын балаларын интернетка куялар. Бәлки ул үскәч теләмәс интернетта булырга. Мәсәлән, минем бар шундый танышларым, алар бер кайда да юк интернет челтәрендә. Facebook, Instagram'ында бер кайда да алар юк. Алар теләмиләр. Һәм ул бит инде барыбер син кичкенә вакыттан чыгаргач, барыбер ул персональ информация. Мин андый кешеләрдән куркам. Facebook баласы кебек фикер йөртә. Мин андый кешеләрдән куркам, чынлап та менә минем 1-2 одногруппник бар иде. Алар бер кайда юк. Аларны эзләп табып булмый, мәйтәм, булар бармысың? Мин инде алдан ук үземнең балаларымның теге балаларым турында кайгыртам. Алар үзләре сайларга тиеш, үзләренең юлын телиләр икән, үскәч Instagramнарына үзләрен куйырлар. Хәзерге вакытта минем андый хокукым юк дип саныйм. Соңгы баланың хокукы булмаган. Мин аларны күрсәтмим. Мин аларны Аның булганын билделәр уже. Димәк, менә бу чарада теге җырчымы, артистмы чыгарып куймаган булса, бер кеше белмәгән булыр иде. Мин белми идем менә ничек аны тәкъдим итәргә, күрсәтергәме, юкмы? Чөнки кешеләр күрә бит инде, барыбер төшерәсең сторислардан да, постлар куясың. Ярый, әлбәттә, мөмкин анда монда хәтле генә фотографияны куярга яисә иске фотографияларны әйме күрсәтергә. Барыбер аны яшереп булмый 100%. Авыр булыр иде. Мин аны булдырыр идем. Миңа танышларым язалар. Карале, руслар инде, ты так талантливо скрываешь своих детей, дип инде там, у тебя такой талант скрываться дип. Шуңа күрә бәлки күрсәтер идем, бәлки күрсәтмәс идем. Күбрәк инде уйлыйм, күрсәтергә туры килгән булыр иде дип. Менә шушы авырлы икәнемне бик авыр булды миңа. Бу әйберне игълан итәргә, чөнки мин шәхси тормышка бик шундый җитди карыйм. Аннан соң бит инде кеше балалар белән түгел, тормыш иптәше белән дә кызыксына. Ул бала кемнеке, ул Искәндәрнеке, кемнәр анда, минем беләсе килә. Аларның әтисе бер кеше, анда бит инде күп сораулар бит инде. Кайчан менә тормыш иптәшеңнең, иреңнең була инде, без монда теге утырмыйк, тормыш иптәшеңнең дип, хәләл җефетеңнең, иреңнең кем икәнен кайчан әйтәчәксең? Менә бер кем белми бит. Бәлки мин Киевдә булганмын, аерылганмындыр. Ничәнче, бәлки мин хәзер Киевдә түгелдер, кем беләндер торамдыр. Шуңа күрә мин андый информацияны гомумән әйтмим.
таратмыйм. Һәр кешенең шәхси тормышына үз чиктеп әйтәм инде. Үз хокукы бар. Әйтергәме, әйтмәскәме. Миңа бик күп язалар. Менә шушы артист балаларын күрсәтә, менә шушылар тормышын күрсәтәләр. Мин шушылар түгел. Мин Лилия Хайруллина, шуңа бездә кешеләр күнеккән. Менә ул стабиль рәвештә, менә син җырчы икән, эстрада артисты икән. Ачып салырга тиеш. Әйе, менә получите, распишитесь. Чөнки ни өчен? Чөнки күп артистлар шулай әйтә бит. Әле артистлар мало того, что алар аны балаларын күрсәтә, алар бит әле белә башта әйткән кайгылар белән дә уртаклашалар. Бүген мине әти кыйнады. Бар иде бит кемәл ул. Бар иде шундый кеше. Мине әти кыйнады. Икенче көнне гафу итегез, мине әти кыйнамады. Ну, менә моны ничек аңларга? Кыйнадымы, кыйнамадымы ул сине? Шуңа күрә кеше күрә дә яләшә, син дә шундый булырга тиеш дип сиңа төртеп күрсәтә. Бәлки кеше хайп артыннан кугадыр. Мин беләм, әгәр дә мин гаиләмне, мәсәлән, андаймы, балаларымны чыгарган булсам, күрсәткән булсам, минем рейтинглар шул хәтлек үсәр иде. Монда инде приоритетларны сайлыйсың. Нәрсә синең өчен мөһимрәк? Мәсәлән, балаларның тынычта яшәвеме, яисә инде рейтингларның үсүеме? Моңа да карамастан, мин үземнең рейтингларымны үстерәм булырган хәтлек профессиональ яктан дип әйтәсем килә, чөнки балалар минем өчен рейтинг арттыру инструменты түгел. Шулай. Аннан соң бер заман арты да балаларны, тормыш иптәшеңне күргәч, төшеп тә китә, чөнки Моның да секрет юк, кызыгы калмый. Моның да ни бар икән, ире бар икән дип уйлар, балалар бар икән ярар. Белмим инде, кешегә нәрсә кызыктыр, бала бит инде ул. Мәсәлән, менә бала туды гына нигә күрсәтмисез? Минем уйлавымча, ул яшьтә балалар бөтенесе, аларның йөзләре бер. Ул күрсәтүдән нәрсә үзгәрә микән, белмим мин. Мин интервьюга әзерләнгәндә төрле чыганакларны актардым бит инде һәм шундый бер язмага тап булдым. Янәсе Лилия Хайруллина, Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның абыйсының улында кияүдә. Дөресме бу? Миңа бу сорауны, мондый типтагы сорауны бик күп бирәләр. Мин шулай ук теге сораудагы кебек җавап бирәм инде. Шәхси булган, тормышта булган әйберләр турында мин гомумән сөйләмим. Калган үзегез уйлап бетерегез. Шундамы, юкмы? Паспортта менә фамилия үзгәрдеме? Үзгәрде. Үзгәрде. Лилия Миңнеханова. Сез халык өчен шулай булсын идеме? Менә Бәлки берничә тапкыр үзгәргәндер ул. Бәлки анда сызык аша берничә фамилия. Әйе, бәлки шулай да булырга мөмкин бит. Кайбер кешеләр шулай калдыралар, мәсәлән, үзләренең фамилиясе һәм иренеке. Әйе. Әйттек, менә супервумен образында име. Вайнарда төшереп, җырлап та, чыгышлар да ясап, Аделгә интервьюда биреп утырып, балалар да карап, әле бит ирне дә ашатырга чертергә кирәк индеме? Нянькалар Юк. юкмы? Җыштыручы да юк. Юк, үзем эшлим бөтен әйберне. Бу точно Лилия Хайруллина образында булай булгач. Хәзерге вакытта, әгәр дә инде синең финанс мөмкинлекләрең бар икән, иреңне ашатырга да яисә ул берәр кайда ашый, яисә доставка чакыртасың өйгә. Шулай да булырга мөмкин. Инде эш бар икән, син, мәсәлән, бик вакытың тыгыз икән, табып була сулар, мәсәлән, ашарга да анда, ине дә андай көндә җыштырга димәгән бит инде. Кайчан җыштыра аласың шулай, ә булай көндә инде әлбәттә чисталык булырга тиеш. Тик фанатизм белән түгел. Безнең барыбер күнеккәннәр кешеләр менә тузан булырга тиеш түгел, анда атнага ничә тапкыр җыярга кирәк идәннәр дип. Минем өчен бу шундый стереотиплар, мәсәлән, анда ул ине ялкынны җыштыруда әлбәттә кешеләрнең анда графигы ялкынны җыштыралар кемнең вакыты бараймы. Мин тырышам, мин шундый хаотичный рәвештә бөтен әйбер. Мин теге иҗат кешесе булгач та минем графигымда төгәл түгел. Бер көнне монда, икенче көнне тегендә, бер көнне төнлә эшлим, анда кич белән әйме, икенче көнне анда иртән нидер, мәсәлән, чара, нидер тапшырыла. Шуңа күрә минем менә шундый рәвештә миңа шулай комфорт, мин яратам шулай теге расписание булмаганда, үзең теләгәнчә эшләргә, мин теге гомумән гадәти кеше түгел инде, ирекле, шуңа күрә мине күп кеше түгел инде, кайбер кешеләр ярата бетермиләр үз фикерем булганга. Мәсәлән, мин үзем теләгәнчә яшим, үзем теләгәнчә эшлим. Шуңа кайбер кешеләргә бик сәер тоела бу.
анда нәрсә инде кыланып йөрисең дип анда язалар, кайбер кеше аңлап бетерми. Хәзер шундый замана, фрилансерлар заманасы, бик күп кеше фриланста һәм һәр кеше үзенең графигын үзе ясый. Вайннарыңны карап баручылар белә инде, анда бар фатирда төшкәннәр, бар шәхси йортта төшкәннәр. Уның кайсысы синеке? Бу Искәндәрнең өйе аның берсе, или әниеңнеңме? Искәндәр ягыннан булган бер җирдә төшерелгән бар инде. Без даими рәвештә анда төшерә идек, бер квартира. Былай үземнеке, үзебезнеке инде. Икесе дә. Та-дам! Ну, шулай дип әйтик. Менә сорыйлар еш кына, сез нинди машинада йөрисез анда? Ничә бүлмәле квартира? Мин андай берләрне сөйләргә яратмыйм, чөнки кемдер уйларга мөмкин, каралы акчасы күп, кемдер уйларга мөмкин, каралы җырчы булып та акчасы юк дип әйтәм. Шуңа күрә андый мактану кебек бәлки ул күренергә мөмкин. Яратмыйм андай әйберләрне. Машина инде ул. Ярый, Аллага шөкер, йөрер әйберем бар дип мин үзем шатланып йөрим. Нинди машина булуга карамастан һәм кемдәдер ачу чыгартасы да килми, ничектер булай итеп карауларында теләмим. Шуңа әйтмәгәч тынычрак. Миңа да, кешеләргә дә. Менә яшь вакытта бит инде ул тегендә дә буласы килә, монда да барып карыйсы килә, тегесендә ашап карыйсы килә, монда да зирәк тусават итеп баласы киләме? Ләкин шул ук вакытта бит әле эшли дә белергә кирәк. Менә миңа шәхсән үземә инде мин әниемә ничек әйтәм, кичкенәрәк вакытта. Мин моны эшли алмыйм, миннән килеп чыкмый бу. Ул инде мине шулай утыртып куя иде дә, улым, синең башың бар, ике колың, аягың бар, нишләп эшли алмаска, әйдә дип, шулай аттан этә алга үстерә иде. Гөлдәния апа да менә сезне шулай. Күбрәк мин аңа шулай дип әйтәм. Аха, кичкенә чакта. Кичкенә чакта миңа улай дип әйтүчеләр булмады, чөнки мин һәр нәрсәне эшли идем. Минем әгәр дә теләк уяна икән, мин аны менә бәләкәй чакта инде кызыксынсам мин инде эшли идем. Мәсәлән, шул цирк студиясенә дә инде безнең белән башта башка кыз йөри иде, шундый цирковой номерлар белән. Мин аннан күреп шундый теләгем зур булды. Язылдым цирк мәктәбенә, тиз генә миңа номер куйдылар, эшли алдым һәр нәрсәсен инде. Ирештем дип әйтәсем килә максатыма. Һәм иң мөһиме теләк минем уйлавымча. Хәзерге вакытта күбрәк әни, ой, кызым, булмас инде, тегелә инде, булай инде дип. Без бит инде хәзерге заманда күбрәк китаплар да укыйбыз, психология, әйме, интернетта да бар инде ул, цитаталар төрле, информация күп хәзер, мөмкинлек бар. Анда языла инде, менә алай ярамый, минем килеп чыкмый, мин булдыра алмыйм дип әйтергә ярамый, мин булдыра алам, тырышырга кирәк, максатлар куярга кирәк дип шундый әйберләрне укыйсың. Һәм әни менә шулай дигән вакытта мин әйтәм, башта эшләп карарга кирәк. Килеп чыкмас инде дим. Мин әйтәм, син эшләп карадыңмы килеп чыкмас өчен? Әлбәттә, авыр үзеңне атлап чыгарга кирәк, эшләргә кирәк. Зона комфорта дигән әйбер бар, комфорт зонасы. Аннан чыгарга авыр. Күп кешегә авыр аннан чыгарга, һәм бу бик тормозит итә кешеләрне менә мондый әйбер. Ничектер шушы комфорт зонасыннан чыгу. Инде үзеңнең өстеңнән атлап эшләсәң, булдыра алмаган әйберендә тырышсаң, барыбер нәрсәдер килеп чыгарга мөмкин, син үзеңне икенче төрле инде хис итә башлыйсың, үзеңнең теге тормышка карашың, кайбер әйберләргә карашың, фикерең үзгәрә. Аннан соң ул комфорт зонасына керәсе дә килми башлый. Белмим инде, ул бер яктан ничектер менә шул адреналин кебегрәк. Хәзер мин кайчак үзем теләмәгән әйберләрне мин беләм, менә авыр булачак, менә кем беләндер аралашырга туры киләчәк, мәсәлән, әймәндә нидер теләмәгән әйберләрдә эшләргә кирәк икәнлеген беләм, тик мин уйлыйм, әгәр дә эшләмәсәм, нәтиҗәсе булмый. Шуңа күрә теләмәсәм дә эшләргә кирәк. Менә шул вакытта спортзалга йөрим мин. Ул без күрәбез, карап барабыз. Авыр тренировканда бүген, мәсәлән, аякларны ясыйбыз, анда тренер мине инде жәлләми, мин яратмыйм жәлләгәнне гомумән. Шуңа мин эшләгәндә дә башкарып чыгарга тырышам, менә соңгы нигә хәтлек, соңгы ноктага хәтлек, до потери пульса. Бер күне ясап күрсәтә аласың, мәсәлән, менә хәзер да турниксыз нәрсәсез. Отжиматься итә алам.
Әйдә карыйбыз. Кайчан Супермен әле бездә отжимать итә. Аллага тапшырды. Тарихка. Тарихка кирип калачак. Аферин. Супер. Супермен отжимать итте безнең студиядә. Әйтеп киттек, Instagramда 71 меңнән артык язылучы дип. Мәсәлән, мин реклама бирәсем килә икән. Хәзер үземнең аккаунтны раскрутить итер өчен мин ничә сум акча чыгарып салырга тиеш. Бу инде тора сторис кирәкме сиңа, яисә пост чыгарырга кирәкме? Пакет. Менә мин төрле өлкәгә төрлечә хакларбыз куябыз, чөнки бар безнең форматка бик туры килеп бетмәгән, мәсәлән, өлкәләр бар инде комфорт булган, шундый җиңел, рәхәт башкарырга. Без төрлечә реклама ясыйбыз. Мәсәлән, булырга мөмкин интегрированный реклама. Ул инде Vine формасында һәм бар фотография гына, мәсәлән, постка куябыз. Иң арзан һәм иң кыйбаты баралары. Акча мәсьәләсе инде ул бик шундый. Белмим инде бер 4 мең мәсәлән сторис. Бер сторис булса, анда обзорлар башка хак, анда бер сторис булса. Кыйбатрак бар инде. Әйе, төрлечә бар. Бар, гомумән бер сторис тагында кыйбатрак булган. Ул теге кем мөрәҗәгать итүеннән тора. Шундый секрет информациялар белән бүлешеп утырам әле. Бүгенге көндә тавышы булмаган җырчылар да акча түләсәләр рәхәтләнеп җырчы булалар бит инде. Менә мондый җырчыларга карашың ничек? Беләсеңме, булырга мөмкин яхшы тавышлы җырчы. Тик ул тавышы яхшы, менә шәхес буларак бик кызыклы түгел. Бар гомумән менә шундый харизмалы, кызыклы кешеләр, шәхесләр, тавышлары бик әлләни түгел. Нормаль карыйм, дөресен әйткәндә, әгәр ул кызыклы икән, бик харизматичный икән, әйме, һәм аның эшләгән эше дәрәҗәдә икән, әйме, яхшы дәрәҗәдә, мин моңа уңай карыйм. Чөнки кеше барыбер ул синең тавышының профессионаллыгын гына карамый, тыңламый, әйме, гомумән син менә шәхес буларак алар сине күрәләр сәхнәдә, образың, анда музыка, нәрсә белән син нинди ассоциациялар анда әйме китерәсең кешеләргә. Шуңа күрә хәзер инде тавышка гына карамыйлар. Син һәр яклап эшли белергә тиеш. Гомумән менә артист булу, ул һәр яклап син сөйли белергә тиеш, киемеңдә әйбәт булырга тиеш, җырыңда әйбәт булырга тиеш, анда син үзеңне менә тапшыра белергә тиешсең тамашачыга, үзеңнең тотышың сәхнәдә, актерлык осталыгы. Менә шушы әйберләрдән җыелган артист дигән кеше шулай булырга тиеш. Киң кырлы. Киң кырлы һәм һәр нәрсәне яхшы итеп башкара белергә тиеш. Чөнки син шулай ук сәхнәдә басып торуың белән җаваплы. Бу бик җаваплы эш. Син кешеләргә ориентир булып торасың. Алар сиңа карап, карале бу бит шулай эшләде, бу нормаль күренеш дип. Мондый җыр җырлады, анда бер инде шырдый-бырдый җыр булса, мин дә шундый җырлый алам дип, бәлки анда мондый күлмәк белән чыккан дип, шундый күлмәк киюне нормаль итеп күрергә мөмкин. Чөнки безнең нидер худсовет юк, мәсәлән, әйме, мондый кием киергә ярамый, анда ботинкасы пычрак мәсәлән чыккан. Элек шулай булган бит инде ул. Хәзер алай түгел. Хәзер менә син нәрсә күрсәтәсең, шуны кеше карый һәм үзләштерергә мөмкин. Шулай ук син үзенең җаваплылыгын тоерга тиеш. Аннан соң урамда бүгенге көндә, мәсәлән, арттан барасың икән, син алдан кеше бара, аңа булмый ул егетме, кызмы, хатын кызмы, абыем, вообще аңа булмый бит инде. Менә буларга караш нинди син бу кешеләргә? Киемгә карата дисең син. Киемгә карата да, үзләренең тотышына карата да, атлап барышларына да карата да. Ул егетләр кайбер вакытта гафу инде күкәйләренә хәтле акцияга бетә торган. Әйберләр кияләр бит инде. Менә бу нәрсә бу? Унисекс. Унисекс бит инде бу. Шулай ук төрле дәрәҗәдә булырга мөмкин бу күренеш. Кемдәдер ул бар кешеләр, менә алар, ничек дип әйтим инде, һәр кеше үзенчәлекле, һәр кешенең үз фикере бар, ул фикерен чагылдыра кием белән дә, үзенең тотышы белән дә, әйме, йөреше белән дә, сөйләшүе белән дә. Шуңа күрә һәр кеше әлбәттә хокуклы үзен үзәтләргәнчә тотырга. Уңай карыйм, тик инде ныкка китә башласа, бик шундый теге приторный дип әйтик инде, әйме. Әгәр дә инде шу культура кысаларыннан чыкса, мин инде моңа бик уңай карамыйм. Тик бездә, минем уйлавымча, бу әле нормаль
рәвештә чагыла. Мондай әйберләр менә чит илдә инде барыбер анда төрле кешеләр бар. Әйтик инде. Әйтик ада бит инде бездә дә бар инде алар. Әйе. Алар ЛГБТ эстрадада- мәсәлән алыйгайм, мин теге уңайда каршыда түгел. Бездә ул бит инде кешеләр тискәре карыйлар. Синең группада андай кешеләр бар дип беләм мин. Кайда? Биючеләр. Юк. Мин бар дип беләм. Юк. Беләсеңме, бар андый кешеләр, мин күп аралашкан инде андый кешеләр белән дөресен әйткәндә. Тарихын сөйләп тормыйм. Һәм бар шундый ошаган, тик андый булмаган. Чөнки барыбер иҗат кешеләре алар үзенчәлекле һәм төрлечә киенергә мөмкиннәрендә, колакларында инде алкалар булырга мөмкин, киемнәр үзенчәлекле булырга мөмкин һәм моңа аптырарга кирәк түгел. Бездә шундый традиция бар инде, безгә килгән кеше киләсе кунакка сорау биреп калдыра. Ул кунакның әле кем буласы билгеле түгел. Нинди сорау бирер идең менә киләсе кунакка безнең? Ой, хәзер уйларга кирәк бит әле моны. Син уйлый аласың, ә мин сиңа безгә килгән иде Айваз Садыров. Әйе. Аның соравын бирәм. Син безнең караучыларга нинди китап тәкъдим итер идең менә шуны укый аласыз дип. Шундыйрак сорау булыр дип уйлаган идем Айваздан. О, китап. Минем уйлавымча, хәзерге вакытта кешеләргә мораль яктан авыр булган вакытлар бик күп була, еш була. Шуңа күрә мин авторын менә әйтә алмыйм инде, әйме? Менә шундый психология буенча берәр китап укырга әйтер идем. Психологик китаплар. Әйе, авыр вакытта менә шундый ситуациялардан чыгарга юл таба торган. Бар инде, әлбәттә, Дейл Карнегида укыган бар инде, аның ул тематикага бар микән, юк микән белмим. Барыбер анда теге психология, кеше белән аралашу, менә күбрәк авырлыкларны җиңер өчен үз көчең белән, минем уйлавымча, барыбер китаплар укырга кирәк. Чөнки мин үземдә шундый юллардан үткән кеше, миңа да шундый бик авыр булган вакытлар булды. Китаплар булышты. Хәзер авторын истә түгел инде минем. Менә егетем белән кайчандыр теге ташлашкан вакытта инде үзеңне кая куярга белмисең, нишләргә белмисең. Шуңа менә шу психологияны уку гомумән минем уйлавымча кеше өчен бик файдалы. Һәм инде синнән киләсе кунакка ниндирәк сорау? Сөйләп җавап та биреп. Яра, әйдә образга килгәндә, мәсәлән, бүгенге образга инде. Ул кеше, менә киләчәк кеше үзен нинди, мәсәлән, әкияти яисә кинофильмда булган образ белән чагыштыра ала. Персонаж белән, әйе, үзен кемдә күрә, мәсәлән, нинди персонажда. Все, менә безнең киләсе кунакка шушы сорау булачак. Һәм блиц сораштыру. Тиз-тиз генә йөгерешеп үтәбез инде. ТССР ничәнче елда оешкан? Сорамагыз миндән андый авыр сораулар. Монда елны истәдә калдырырга кирәкми. Чөнки монда бер 100 еллыгы бит инде. 100 еллыгы булды былтыр. Хәзер мин СССР дип башта әйттем әле, кабул иттем. Бу ничәнче ел әле хәзер? 21. 1900 карамат. Әйтәм числолар белән түгел. 1920 100 елга арткарак инде. 100 елга арткарак 1920. Былтыр булды 100 еллыгы. Фатиха сүрәсен яттан беләсеңме? Юк. Кайсы төшегезгә пластик операция ясаттыгыз? Бу интернетта иң популярный сорау. Ясаткан булмады. Юк, димәк. Юк. Туган тел нәрсә ул? Туган тел? Үзең тугаш әти-әнин өйрәткән тел. И туган тел, и матур тел, әткәмәнең теле. Менә шушы җырда минем уйлавымча җавап. Һәм инде кем уйлаган менә шундый костюмнар киеп туган тел җырын җырлармын дип. Менә беләсеңме, мин Америкада булган вакытта ничәнче авеню әле ул, менә Нью-Йоркның иң үзәгендә шушы җырны башкарган идем, мин аны төшереп чыгарган идем интернетка, шул искә төшеп китте әле. Иң туйдырган һәм иң еш бирелә торган сорау. Шәхси тормышыгыз турында сөйләгез әле бераз. Бу ирең, балаларың, машаларың. Ирең, балаларың, шул инде. Туры пишмакта ничә градус? 90. Менә бит. Нинди сорауны ешрак ишетәсе килә?
Тегеләре туйдырды. Берәр кызыклы, берәр теге тормыш турында фәлсәфирәк бәлки. Менә Җырлармы? күбрәк шул теге үз фикереңне җиткерү турында. Ага. Җырлармы яки вайнармы? 50-50. Кеше яшәми торган утрауга барсагыз, үзегез белән нәрсә алыр идегез? Телефон, Смартфон. Белдем җавабын. Әй. Ни өчен телефон? Чөнки үзеңне нәрсә беләндер шөгыльләндерергә кирәк, телефон булганда. Зарядка Белмим юк. инде зарядкасы. Ну, әйдә алыйк теге зарядкасы бар дип әйме. Шул вакытта безнең бөтен тормыш телефонда хәзерге вакытта. Шуңа күрә анда вайнарда төшереп була, төрле нәрсә төшереп була, уеннар да бар, һәр нәрсә бар. Интернеты булмаса да барыбер нидер шөгыль табасың үзеңә телефон булса. Һәм прессада үзең турында укыган иң кызык, бәлки даже көлкеле берәр нинди хәбәр. Бу инде теге премиялардан соң чыгарылган ниләр, информация. Минем бит инде теге татуировкалар ясап килгәндә булды биткә, төрле шундый спортивный ниләр киеп, инде кроссовкалар белән, анда кожаный сарафаннар киеп килгән булды. Аннары татар җырыннан чыккан булды, теге шундый спортивный кроссовкалар киеп. Тәнкыйть әйберләре язалар инде, күбрәк анда көлеп үләрлек минем Instagram битендә калдырган комментарийлар, анда олырак апалар яза инде әлбәттә. Мин инде аларга начарлык теләмим. Минем өчен бу шул хәтле көлке. Хәзер теге төгәл әйтеп бирә алмыйм, менә теге иштәлеген. Менә шул теге 3 бала анасы, оятсыз дигән кебегрәк шундыйрак форматтагы комментарийлар.